Исәмсіз эфирда дүшәмбе көне яңалыклары студияда Роза Хабибуллина однаның бірінші күні нинди вакыйларга бой булды, алга таба карагыз. Быел бакча şirketләренә йөртүче автобусларда кагыйдәләр үзгәрде. Ташламаларга ия булган шәһәрдәшләргә 1 майга кадәр нәрсә эшләргә Гүзәл Габдуллина ачыклады. Подъезд пычрак ишек алды чистартылмаган 5103 йортында җыештыручылар юк. Гаилә белән бергәләп Чаллытовның туган көне уңаеннан шәһәр тарихы музее корпоратив ял оештырды. Музейда Лесен Ханова булып кайтты. Инде апрель уртасы бакча şirketләренә бушлай йөрер өчен талоннарны һаман бирмиләр ди кайбер шәһәрдәшләр. Быел бакчачыларны йөртү тәртибе үзгәрде. Талоннар кирәк тә түгел, аның урынына автобуста транспорт картасын күрсәтүдә җитә. Мондый система бакчачылар өчен җайлымы? Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Быелдан ташламалы категорияга керүчеләр саны артты. Хәзер барлык төр пенсия алучылар да автобуста өстенлектән файдалана ала. Үзең белән бакчачы кенәгәсе йөртү кирәк түгел. Автобуста ташламага ия булуны раслаучы документны һәм транспорт картасын күрсәтү җитә. Димәк, бакчага ташламаларга ия булган һәркем кунакка бушлай килә ала. Абдулла Хабибуллин карта алып тормыйм ди. Җәен күбрәк бакчасында шәһәргә ләнигә бер чыга. Менә бездән монда якын әйтәм. Безнең монда хәзер шунда авиасистема. Менә бездә, например, без 20 сум түлидек. Безнең шелне дизеле 25 сум гына түлидек. Кем даже льгота булмаса да. Ну и хәзер монда да шул система. Без пенсионерлар күбесе монда яшиләр. Иптәшем салып карыйм дигән майга. Мин юк. Асия Ризванованың бакчасы ерактарак урнашкан, әмма ул да бушлай 6 талон булса әйбәтрәк ди. Бакчага йөрү өчен генә карта алып торасы килми. Безгә не выгодно, без 15-тә торабыз. Без город эчендә йөрмибез. Безгә меня ул менә ни. Ул проездной большой роль не играет. Бакчада йөргә. Бакчага йөргә. Без монда гына торабыз. Күпме түлисез менә таксига? Таксига 40 сум. Бу киләсе атнадан торырга уйлап торабыз инде. Бакча белән шәһәр арасында еш йөрүчеләр һәм şirketләре еракта урнашкан чаллылар өчен яңа система отышлы булачак. Карта белән түләмәсәң, автобуста йөрү бәясе һәр километр өчен 2 сум 20 тиен итеп белгеләнгән. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шалу буенча салым инспекциясы шәһәрдәшләр безгә 2018 елда алынган керемнәр өчен хисап тотарга кирәклеге турында искәртә. Физик затларга моны 30 апрельгә кадәр эшләргә кирәк. Декларациядә күрсәтелгән салымнарны 2019 елның 15 июленнән дә соңга калмыйча түләргә кирәк. Документ салым органына гражданинның яшәү урыны буенча тапшырыла. Декларацияны вакытында тапшырмаган өчен штраф һәр ай өчен түләнгән салым суммасының 5% тәшкил итә. Әмма ул сумманың 30%-нан да ортырга һәм 1000 сумнан да ким булырга тиеш түгел. Подъездларда пычрак тышканнар һөҗүм итә. 5103 йортында яшәүче шәһәрдәшләребез сүзләренә караганда көн саен ул берничә кимерүчене тота. Алар вентиляцион шахта һәм антресольләрдә йөгерә ди ул. Теманы Мәрьям Файрушина дәвам итә. 5103 йортының 3-нче подъезды чыннан да пычрак. Кайберәүләр үз фатирларында кимерүчеләрне күрдек ди. Шәһәрдәшләр күселәр подъезд һәм ишек алды территориясын җыештырмау аркасында барлыкка килергә мөмкин дип фаразлый. Соңгы тапкыр март аенда җыештырганнар. На подъездыбыз пычрак. Җыештырмыйлар. Менә моннан күренеп тора, урамнан уже. Бу йортта даими ишек алды себерүче бар, әмма ул барлык йорт яны территориясы өчен җавап бирми. Хезмәт күрсәтүче ишмада бу хәл турында беләләр. Белгечләр хәзерге вакытта җыештыручылар һәм урам себерүчеләр җитми ди. Одна половина у нас 4 подъезда убирается добросовестный мужчина, который уже работает уже не 1 год. А вторая половина с 1 по 3 подъезд у нас, конечно, там проблема есть, то, что люди приходящие дорабатывают там до аванса, до получки кое-как и уходят. Мы их, как говорится, выгоняем. Коммуналчылар комплексның бөтен территориясын 20 апрельдә узачак гомум шәһәр өмәсенә кадәр чистартырга вәгъдә иттеләр. 5103 йортында исә шул ук көнне гомуми файдалану урыннарында санитар эшкәртү узды. Белгечләр кимерүчеләр пәйда булуга бер генә заявкада килмәде дип билгеләп үтте. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар.
Шалы ТВ үзінің туған күнін белгілей мұнан 27 ел әлек 1992 елның 15 апрелінде бірінші яңалықлар тапшыру эфирға шыға. Шәһәрді бірінші телевидение ойыша бүгінгі күнде де Шалы ТВ шәһәрді 2 дәулет тілінде эшлеуші бірден бір телеканал. Тапшырулар рус һәм татар телләрендә эфирға шыға. Телериза компанияның туған күні оңайыннан шәһәр тарихы үзенчәлекле бүләк әзерләде. Корпоратив ял форматында Шалы ТВ хезмәткәрләре өчен махсус кызыклы чара оештырдылар. Лейсан Ханова дәвам итә. Музейга гадәттә эш буенча барырга туры килсә, бу юлы без биргә балалар белән бергә ял итәргә килдек. Бирдә сюрприз көтә иде. Шәһәр музее менә шушындай корпоратив ялларга яки гаилә белән ял итү өчен яңа шушындай форма тәкъдим итә. Безгә әти-әниләр үзләренең балалары белән бергә киләләр, ләкин без әти-әниләргә аерым ял тәкъдим итәбез, балаларга аерым ял. Музей буенча эштәлекле экскурсия шәһәрбез турында кызыклы фактлар, бай тарих бу өлкәннәр өчен. Экскурсовод сөйләгәннәрне кызыксынып тыңладык. Дуслык паласы дип исемләнгән интерактив клем кунакларны аеруча җәлеп итте. Аны тукуга Япония, Колумбия, Франция кешеләрдә өлеш кертеп өлгергән инде. Хәзер клемдә Шалы ТВның да өлеше бар. Элек мондай әйберләрне күргәнем бар иде инде. Минем әбием дә шушындай станокта ясый торган иде. Менә үзем үз кулларым белән тотып карагач, аңладым инде. Авыр да түгел, җиңел дә түгел, бик кызыклы. Әлбәттә, бик матур гына келәм килеп чыга. Балалар өчен серле җипләр дип исемләнгән мастер-класс оештырылды. Алар да келәм ясады, тик кечкенәне. Махсус станокларны музей хезмәткәрләре алдан ук үз куллары белән ясаган. Балаларга бу эш авыр. Чөнки алар бәйле алмыйлар. Мин әзрәк энә тота беләм. Чөнки мине технологиядә әзрәк өйрәттеләр. Без әни белән музейга килдек. Бик күңелле булды, бергә ял итәбез. Шалы ТВ туган көн күңелле дә, файдалы да булды. Һәркем күңелендә матур тәэсирләр калдырды. Лейсан Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Ярчаллы спорт комплексында мәктәп футбол лигасының йолдызлар матчы булды. Яшь футболчылар профессионаллар белән уйнадылар. КамАЗ клубы спортчылары киез итектән иде. Нәтиҗә нинди мәктәп футбол лигасы элеккечә популярмы? Рима Султанова сюжетында. Мәктәп укучылары КамАЗ футбол клубына каршы уйный. Билгеле көчләр тигез түгел. Шуңа күрә профессионаллар бутс урынына итек кигәннәр. Йөгерергә җайсыз һәм тая. Мәктәп футбол лигасы безнең шәһәрнең уникаль спорт проекты. Анда 1000 ярымнан артык бала уйный. Быел турнирда 32 мәктәп командасы катнаша. Аларның һәр кайсының үз киеме, исемнәрдә зурлар лигасына шатып бирелгән. Ягуар, Росомахи һәм башкалар. Лига уеннары зурларча җитди һәм кызыклы уза. Он проводится по аналогии с западными североамериканскими лигами, NBA, НХЛ. Есть свои дивизионы, есть группа болельщиков. Йолдызлар матчында төрле командалардан иң яхшы уенчылар катнаша. Яшүсмерләр өчен чын футболчылар белән уйнау зур дәрәҗә. Җиңүе икеләтә. Бүген уен булды шәп. Уен башланганчы әз генә волнение булган иде. Уйный башлагач бөтен волнение китте. Җиңдек 3-0. Петр Нужен, который сегодня играет в основном составе футбольного клуба КамАЗ, 3 года назад играл в школьной футбольной лиге. Этим сказано все. Мы занимаемся подготовкой наших ребят к взрослой жизни. Римма Султанова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бүгінгі менә шулар, мен сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Гастроли Димитровградского драматического театра. 19 апреля. ДК КамАЗ. 19:00. Анна Каренина. Легендарная история любви. Приглашаем на выставку «Стройэкспо Татарстан» с 17 по 20 апреля в выставочный центр «Экспокама». Оргкомитет 470102. Модная женская одежда из Беларуси. Новая коллекция «Весна-лето 2019». Скидки до 25%. Белорусская мода. ТЦ «Грин», 2-й этаж.